Минем исемем Айсилә, миңа 9 яшь, мин 3нче сыйныфта укыйм. Күптән түгел мин хат темасы белән кызыксына башладым. Башта Мәскәүгә әбиемә һәм бабайыма, аннары Парижда яшәүче абыйыма һәм Казанда яшәүче дусларыма открыткалар җибәрдем. Һәм алар бөтенесе барып җитте. Әйдәгез бүген бергәләп открытка эшләп хат җибәрәбез. Сәлам, Сәйдәш. Сәлам, Айсилә. Әйдә, кил үз. Бергәләп открытка ясыйбыз. Без Сабантуй журналының май санындағы тышлыгында булган открытка алдык һәм уртасында конверт. Тагын безгә кирәк булачак кайчы, төсле карандашлар, җилем һәм сызгыч. Айсилә, әйдә башта открытканы кисәбез. Син миңа кисәргә булышасыңмы? Әйе. Рәхмәт. Ә хәзер без открытканы урталай бөклибез. Ян-якларын бер-берсенә туры китерәбез. Дуслар, безнең открытка әзер. Айсилә, карале, монда нәрсә дип язылган? Язгы сәлам. Дуслар, сез открытканы тутырып, язгы сәлам юллый аласыз. Айсилә, ә син открыткаларны җибәрергә ничек уйладың? Миңа Энҗе апа сөйләде хатлар турында. Һәм миңа аның идеясы нык ошады. Һәм мин хатлар җибәрдем. Ә бүген без кемгә открытканы җибәрәбез? Минем әниемә. Бик шәп. Син бит әле аңа тапшырганың юк. Юк. Әйдә, тизрәк языйм. Сабантуй журналының һәр укучысы шулай үзенең яраткан таныш кешесенә открытка җибәрә ала. Айсилә, бу гади открытка гына түгел. Аның аскы өлешендә буяугыч та бар. Син теләкләреңне язып бетергәчтен, без аны буячакбыз. Моны буйыйбызмы? Әйе. Шуны. Алайса буй башлыйбыз. Сезләрнең карандашларны аласызмы? Әйдә. Булды. Дуслар, димәк, без Сабантуй журналының май санындагы арткы тышлыгыннан открытка кисеп алдык. Аннары без аны тутардык, теләкләр теләдек, ә аскы өлешендәге рәсемне буядык. Хәзер безгә конверт ясыйсы калды. Сез аны журналның уртасында таба аласыз. Без аны кисеп алдык, сез дә кисәргә онытмагыз. Һәм контурлар буенча яңадан кисәбез һәм җыябыз. Айсилә, миңа синең ярдәмең кирәк булачак. Контур буенча бу конвертны кис. Открытканы алып куябыз. Кырыйга. Конвертны кистек, ә хәзер сызыкчалар буенча бүклибез. Бетте. Ә хәзер бүкләгән кырыйларын ябыштырабыз. Менә сиңа җилем. Рәхмәт. Дуслар, өскә өлешен тимибез. Әле безгә открытка саласы бар. Безнең конверт әзер. Хәзер конвертка открытка салабыз. Булды. Ә хәзер конвертның өскә өлешен ябыштырабыз. Дуслар, кирәкле кешегә сезнең язгы сәламегез барып җитсен өчен конвертта кемгә, кая икәнлеген язырга кирәк. Шәһәрне һәм индексны язырга онытмагыз. Сәйдәш, монда марка ябыштырырга кирәк. Әйе шул. А марканы
почта бүлегендә ябыштыра аласыз. Ә хәзер кемнән язабыз? Ә хәзер кайдан икәнлеген язабыз? Кызлар, малайлар, безнең хат әзер. Мин хәзер бу хатны почтага барып җибәрәм. Ә без киттек. Пока-пока.